Саламатсыз мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада Төмәндә бөтен Россия көрәш ярышлары узды. Париж, Рига, Гренобль, Казан. Әлфис Сабиров иҗаты дөнья буйлап атлый. Минем өчен бу выставканың иң зур әһмияте бу выставка бездә рух уята. Ленейна авылында дини тормыш. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Уралда яшәүче сәләтле милләттәшләребез белән таныштырырбыз. Урамда да кинәт борылып карыйм, кайчак татар телен ишетсәм. Сез кай яктан диеп барып сырыйм. Татар кешеләрен мин күрсәм. Төмән шәһәре бөтен Россиядан җыелган батырларны үзенә җыйды. Әлеге ярышлар биредә ил күләмендә тәүге тапкыр үткәрелә. Көчле көрәшчеләр арасында дөнья чемпионнары да бар. Оештыручылары Төмән өлкәсе Татар конгрессы көрәш федерациясе. Әлеге ярышларны алар Россия геройлары Раушан Абдуллин һәм Тимур Мөхәддинов истәлекләренә багышлап уздырдылар. Тулырак хәбәрчеләребез видео язмасында. Залда авыр тынлыкны кайвакыт хөкемдарның сызгыруы яки көрәшчеләрнең кычкыруы өзеп ала. Бары җанатарлар гына хис-тойгыларын тыя алмыйлар. Төмән өлкәсе беренче тапкыр көрәш буенча бөтен Россия ярышларын кабул итә. Татар телендә сәламләү һәм чәкчәк белән сыйлау строймаш спорт комплексына килүчеләр өчен Билбау көрәше белән беренче танышу булды. Сабан туенда гына түгел, халыкара спорт төре буларак. Төмән шәһәре башлыгы Руслан Кухарчук Төмән спортчыларының күп булуына һәм аларның дөнья чемпионатларында уңышларына гаҗәпләнде. Скажу честно, что раньше я думал, что мало людей знали вообще о таком виде спорта. Мероприятия, которые проходят общегородского либо регионального масштаба, такие как турниры, которые проходят по борьбе кореш, я думаю, что такие мероприятия популяризируют и этот вид спорта, ну и в целом здоровый образ жизни. Көрәш буенча бөтен Россия ярышлары Россия геройлары Раушан Абдуллин һәм Тимур Мөхәддинов истәлегенә узды. Төмән өлкәсе татарлары конгрессы моннан күп еллар элек үз геройларын спорт ярышлары белән хөрмәтләү һәм батыр уллары өчен әти-әниләренә рәхмәт белдерү гадәтен кертте. Без менә бүген бөтен Россиядан килгән кунакларыбызны каршы алдык. Бу кунаклар безнең регионнан килгәннәр, спортсменнар, тренерлар, судьялар. Без аларга бик зур рәхмәтлебез, что Раушан белән Тимур истәлеген поминать иткәннәренә, зурлаганнарына мин бик зур рәхмәтемне белдерәмен. Без дә аналар бик бәхетлебез, безнең балаларыбызны шулай зурлаганнарына, хуплаганнарына. Ярышларда Россиянең һәм дөньяның иң яхшы спортчылары катнаша. Алар арасында Төмән батырлары да бар. Дөнья чемпионы Егор Югаян һәм бронза призерлары Турал Азимов, Максим Морозов. Конкуренции становится больше, зрителям нравится бросковая борьба, зрелищная. И Тюменская область хорошо влаживается в эту борьбу. Организация проходит на хорошем уровне, и люди ходят на борьбу. С детства занимаемся классической борьбой. Тренер татарин у меня, 2 тренера, поэтому у него это с детства. Он нас уже таскает и по вольной борьбе, и по дзюдо, неважно, и по борьбе куреш. Төмән өлкәсенең соңгы берничә елда халыкара дәрәҗәдә югары нәтиҗәләргә ирешүе, Төмән өлкәсенең Билбау көрәше федерациясе тренерлары һәм җитәкчеләренең тырышлыгы. Мы в последнее время очень сильно развиваемся. Мы открыли совсем недавно эту федерацию. Нам очень хорошо помогают спонсоры, федерация борьбы очень помогает. Клуб борьбы на поясах у нас «Батыр». Открылись в этом году. У нас только федерация открылась. У нас базируются 2 базы на данный момент пока что. Это в Тюменском районе в селе Каскара. Я там тренирую. И получается на базе города Тюмени с Дюшор прибой. Бу ярышлар инде миңа бигрәк ошай. Мин бик шатмын бу ярышларга җиттек, бу дәрәҗәгә җиттек. Рәхмәт организаторларга. Тагын мастер спорты бирәләр. Беренче урынга. Шуның өчен
бик көчле, куәтле көрәш булырга тиеш. Балалар, менә безнең бала хәзер, безнең бала чыга бара. Балалар көрәшәләр. Ну, безнең база юк әле. Рәхмәт Прибойга, менә алар безгә рөхсәт ителәр анда бераз шөгыльләнергә. Россиянең беренчелеге декабрьдә була Казанда. Анда еңгән бала дөнья беренчелегенә путевка ала. Заллар белән мәсьәләне хәл итү, тренерлар санын арттыру бу инде бүгенге көн таләп диләр Төмән өлкәсе көрәш федерациясендә. 2 ел элек Батыр клубы эшли башлады. Секцияларда шөгыльләнергә теләүчеләр арта, ә бөтен Россия ярышлары малайлар һәм яшүсмерләр арасында көрәш белән кызыксынуны арттыра гына. Бу елны Төмән көрәшчеләре, Төмәннең җыелма командасы Россия төбәкләрендә үткән бөтен ярышларда катнашты. Спортчылар, Төмән спортчылары Россия җыелма командасына керде һәм чемпионат мирда катнашып призлы урыннар ала алды. Нәтиҗәләр буенча беренче урынны Төмән өлкәсе җыелма командасы яулады, ә оештыручылар исә бөтен Россия ярышларны ел сайын үткәрергә планлаштыралар. Ләйсәнә Сыдырдинова, София Хәйруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дип язып калдырган бөек мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗани. Шөкер, яшь талантлы татар яшьләре арасында тарих белән кызыксынучылар, аны нечкә тыймлаучылар шактый. Шуларның берсе сынчы, Бакый Урманчы премиясе лауреаты Әлфис Сабиров. Тумышы белән Пермь ягыннан булган егет инде Россиядә генә түгел, чит илдә дә танылып өлгерде. Аның шәхси күргәзмәләре Париж, Рига, Гренобль, Максимьё шәһәрләрендә үткән. Бу көннәрдә Әлфис Сабировның үзенчәлекле күргәзмәсе Казан шәһәренә дә килеп җитте. Хәбәрчебез Ләйсән Вафина аны иң беренчеләрдән булып күреп кайтты. Тарих сулышы. Борынгы риваятләрдәге мифологик геройлар бер урынга җыелган да, безгә бүгенге буынга нидер әйтәсе килә сыман. Күргәзмәнең слоганы ата-бабалардан оныкларга. Шул ук вакытта менә күз алдында тотасы килә иде ата-бабалар белән оныкларның бергә булуын. Беренчесе, икенчесе вакытны уйлап карасы килә иде. Булган заманны, хәзерге заман һәм үзебезнең киләчәкне һәм шул рәвештә беренче сорауларга җавап табарга инде. Каян килдек без, кемнәр без һәм кая барабыз. Күргәзмә исеме белән үк җәлеп итте. Аю бала дигән сүз тезмәне магаен күпләр беренче ишетер. Без кечкенәдән үскәндә әти-әни, карт-әти, карт-әниләр сөйләп үстергәндә безне бик чактан ук туганнан бирле безгә аю бала кебек таза бул дип әйтә торганнар иде. Һаман да әйтәләр. Һаман да мин үземнең улыма шул сүзләрне саклап, ата-бабалардан килгән сүзләрне саклап, улыма әйтеп, шулай итеп тәрбияләп үстерәм була инде. Аю бала безнең өчен ул рухи көч һәм кешенең иң яхшы сыйфатларын аңлата торган әйбер инде ул. Илья Глазунов исемендәге Россия рәсем сәнгате һәм архитектура академиясе укучысы, Россия рәссамнар берлеге әгъзасы, Бакый Урманчы премиясе лауреаты. Бүгенге көндә Әлфис Сабировның хезмәтләре Россиянең төрле шәһәрләрендә шәхси коллекцияләрдә дә саклана. Һәр образында скульптор күрсәтә, ничек ул бу тарихта казынган һәм үзенә көч тапкан. Бер рухи сынган образ юк. Һәм мин бу скульпторның эшләрен күргәч шок каттым. Япь-яшь башы белән кайдан үзендә алган тапкан көч бу хәзинәне күтәреп чыгарга. Иң кызыгы шул. Тарихта күмелеп калган артефакт
төп кенә түгел, ә менә мин аны ничек күрәм, һәм мин аны бу образны алга ничек итерәм. Сәнгать әһелләре күргәзмәне югары бәяләде. Барысы да бер авыздан татарның рухын уятучы бик мөһим чара дип белдерделәр. Турдан-туры әйтү юк, шулай ук күп мәгънәлелек бар. Бер әсәрен карап, аның рәсеменә карыйсың, бер аның сүзенә карыйсың, монда сүзгә уйнату да бар. Менә татар мәдәниятен яхшы аңлавы, гомумән төрки дөньяны яхшы аңлавы белән ярылып ята. Һәм төрки сәнгатенә генә хас булган менә шушы алымнар аның әсәрендә чагылыш таба. Күргәзмәдә 60-тан артык сын һәм график хезмәтләр тәкъдим ителгән. Аларның һәрберсе каршында озаклап уйланып басып торасы килә. Аналогия сравнить иткәндә менә әйтәләр бит, Уралтауда анда прииски алтын табалар, инде асыл ташлар, бу килеп чыкты инде безнең Урал ягындагы татарларда шундый асыл ташлар килеп чыга, алтын халыкара дәрәҗәсенә булыр дип һич тә шуның белән таң калдырды. Аны менә традиционный, нетрадиционный белән катнаштыруы гаҗәеп көтелмәгән җимешләр бирә, уйландыра, әле философи уйлар туйдыра, бу безнең тарихка әйләндерергә мәҗбүр итә. Без тарихта эзлебез. Борынгыларның зирәклеге, көче турында онытмаска иде. Бу мирасны яшь буыннарга тапшырасы иде. Яшь сынчы Әлфис Сабировның һәрбер хезмәте бу турыда сөйли сыман. Буыннар чылбырынлыгы тучы шәхес, татарның тарихына дан җырлаучы шәхес. Күргәзмә 2 октября кадәр эшләячәк. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Мин әйтәсем килә, менә мин нәрсәгә бүген көндә канәгать. Мин бүген канәгать үзебезнең республикабызда, Татарстан республикасында тынычлык булуга. Бу иң мөһим әйбернең берсе. Без менә шушы тынычлыкка таянып, чит милләтләр белән бернинди ыгызыга кирмичә, үзебезнең республикадагы яшәгән барлык милләтләр белән толерантны булып, без үзебезнең яшәү рәвешебезне алга таба сөрергә тиешбез. Моның өчен без нәрсәләргә таянырга тиеш? Беренчедән без таянырга тиеш безнең мәдәниятыбызга. Бу бигрәк тә мөһим әйбер, бүгенге көндә тел мәсьәләсе килеп басты. Тел мәсьәләсенең мин иң төп нигезен күрәм гаиләдә. Кичкенәдән балаңа син шушы үзеңнең ана телеңә мәхәббәт уятырга тиешсең. Менә мин дә бу сезнең каршыгызда бүген 5нче класстан урыс мәктәбендә укыган кеше утыра. Әмма дә ләкин минем гаиләмдә безнең әтиебездән, әниебездән татар халкына, татар телебезгә шушы мәхәббәт салынган. Менә бу иң мөһим нәрсәләрнең берсе. Гаилә. Гаиләдән соң әлбәттә тора мәктәп. Мәктәптә без камил рәвештә балаларга шул кыска гына кыса арасында да без аларга мәхәббәт уятырайсы ана телебез. Моның өчен безнең остазларыбыз бик камил рәвештә булырга тиеш. Камил булмаган остаз ул камил рәвештә үзенең фәненә, үзенең теленә мәхәббәт уята алмый балаларга. Менә мин соңгы елларны музыка дәресләре бирәм. Фольклор ансамбле белән. Балалар 1 сәгать вакыт эчендә кымшанмыйлар да. Аларга кызык. Синең татар телең дәресең бар икән, ул татар теле дәресе бик кызык булырга тиеш. Син моны заманча бергә тиеш бу мөмкин. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның 2нче өлешендә. Линейна авылында дини тормыш. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Уралда яшәүче сәләтле милләттәшләребез белән таныштырырбыз. Урамда да кинәт борылып карыйм, кайчак татар телен ишетсәм. Сез кай яктан дип барып сырыйм, татар кешеләрен мин күрсәм. Татар авыллары булганда милләтебезнең киләчәге өметле. Әстерханның Линейны, Кәменни авылы хакында узган тапшыруларыбызда сөйли башлаган идек инде. Дәвам итәбез.
Саланың 232 еллык тарихы бар. Халкыбыз телебезне саклый. Горыф-гадәт, йолалар үтәлә. Дини тормышта үсештә. Мәчетләре бар, мәдрәсәләре эшли. Гөлия Садыйкова дәвам итәр. Озанлы авыл, линейный, җирле халык телендә әйтсәк кәменни. Ул элек-электән шундый булган. Салага нигез салган ата-бабалар килеп урнашуга ук мәчетен булдырган. Менә бу дом культур дип әйтәм, менә Иракта түгел тора. Менә шул бездә иң борынгы әвәлге мәчет инде. Бу бабайлар сүзе буенча инде 1904-ме я 1907 елны салган булган шул мәчет иттер инде монда. Беләсез бит инде 1929 елларны коллективизация башланды, 1937 елларны репрессиялар була башлады, динне кыса башладылар. Союз вакытында дом культуры булып эшләп килде, әллә дом культуры булып тора. Сугыш елларында, шул 41 елдан 45 елларга хәттем, менә бу мәчет инде мәчет дип әйтәм, дом культуры бездә госпиталь булып торды. 1990 елга кадәр Аллаһ йорты булмый, ләкин халык йолаларны үти, уразасын да тоткан, намазын да укыган, гает, Корбан бәйрәмнәрендә зурлап, аерым йортларга җыелып билгеләп узганнар. 1990 елда Кәменнинең аксакаллары элеккеге музыка мәктәбе бинасында гыйбадәтханә булдыру эшен башлап җибәрә. Ул үзгәртеп корыла. 2003 елда бина мәчет буларак рәсми рәвештә тәгаенләнде ди Ирек хәзрәт Сәнҗапов. Һәр көнне 5 вакыт намаз уку, азан әйтү башкарыла, җомга вәгазьләре уздырыла. Авыл халкының 80%-ын татарлар тәшкил итә. Шулай ук ислам динендәге башка милләт вәкилләре дә бар. Шуңа вәгазьләр 2 телдә алып барыла. Ирек хәзрәт Сәнҗапов Кәменнидә туып үскән, дингә алып килүче мәчетнең элеккеге имамы Таһир бабам ди ул. 20 ел дәвамында полициядә эшли, лаеклы ялга чыккач Әстерхан шәһәрендә мәдрәсә тәмамлый. Инде 3 ел имамлык итә. Имамыбызга сүздә юк. Сүздә юк. Молодец. Бөтен затны нитә, бөтен затны башкара. Обращениесе яхшы, үзе дә яхшы. Молодец, аның башкару белән менә шул мәчет торып тора. Кәменнинекеләр. Гомер буена ата-анабыз, әби бабабыз, үзебез дә шул балаларыбызда. Пенсиягә чыкканнан бирле итәбез. Мәчеткә дә йөрибез, Аллаһка шөкер. Бөтен үзебезнең татарлар, күбенчә татар теле белән нитәбез. Бәйрәмнәр, туганнарыбыз, хәбәрлекләр монда, туганнар кебек менә. Гомер буена. Үзебезнең туган авылыбыз, үзебезнең яшәгән авылыбыз. Үзебезнең монда инде бабаларыбыз, әбиләребез яшәгән, монда туып үскәннәр. Аллаһның ризалыгы өчен динебезне саклап калып, ана шулай инде менә үзебезнең милләтебезне саклап калып, гореф-гадәтләрен саклап калыр өчен, телебезне саклап калыр өчен шулай тырышабыз инде. Без әзерлибез табын, китереп бөтен ягын. Уртага куйдык чәчәк, чәчәк янына чәкчәк. Укый беләм, яза беләм, куша беләм, ала беләм, төрле мәсьәлә чишәм, 2 телдә сөйләшәм, менә күпме һөнәрем, мин аларның барысында мәктәбемдә өйрәнәм. Әнкәй сиңа шигырь язам. Бу кызлар мәчеттә уздырылучы татар теле түгәрәгенә йөрүчеләр, татар шагыйрьләренең әсәрләрен яратып өйрәнәләр. Ул гына да түгел, гарәп телен дин нигезләрендә үзләштерә алар. Гыйбадәтханәдә теләге булган һәр кеше өчен гарәп телен өйрәнү, ислам нигезләрен үзләштерү мөмкинлеге бар. Курслар оештырыла. Динге кірдім мен 10 яшьтән. Әтимәрәтә башлады мен 10 яшьтән, и бuna уже 7 ел мен динде. Дин йөрәктә, ул кешедә үзенең йөрәгендә бур итеш кажысында. Надир Ирек хәзрәтнең улы. Бүген аңа 17 яшь, азан да әйтә, намазда гарәпчә укый, киләчәктә физкультура укытучысы булырга тели. Ана теленә дә аерым мәхәббәт. Мәктәптә без урысча сөйләшәбез, татарча сөйләшәбез, дуслар белән иде. Аны без авыл татар авылы. Шуның өчен күбәү татарча сөйлиләр. Күп кеше. Яратасың татар телен сөйләшергә? Яратам. Тел. Күңелдән чыккан гына йөрәккә барып җитә. Кәменни шуның асыл үрнәге. Гөлия Садыйкова, татарлар, Кәменни авылы, Әстерхан өлкәсе. Урал
яклары сәләтле милләттәшләребез белән дан тота. Бүгенге сюжетның герое да Екатеринбург шәһәрендә гомер итүче Хасидә Әхмәт кызы Тутынина. Пермь өлкәсенең Янапай авылында туып үскән милләттәшебез узган гасырның 60-нчы елларында Свердловск шәһәренә күченеп килә. Уралмаш заводында эшли, 2 бала үстерә. Хәзер өлкәнең татар тормышын оннан башка күз алдына китереп тә булмый. Яшьлек ансамблендә җырлый, Саф Шишмә җирле газетада аның иҗаты белән танышырга мөмкин. Кыскасы, безнең милләттәшләребез кайда гына яшәсә дә сынатмый. Киләсе видео язманы карыйк. Эй, балакаем килгән минең анагым, менә монсы улым килгән. Монсы Андрей улым, менә монсы минең Мирон, аның исемнәре дә матур, үзе дә матур. Без килгәндә Хасидә ханым улы, оныгы белән узакка сузылган Урал яңгырларына кадәр дип барысы бергә бакчада кайнашалар иде. Хасидә Әхмәт кызының 5 суты җирендә ни генә үсми, җиләк-җимеш, яшелчәләр, төрле чәчәкләргә күмелеп утыралар алар. Шул кадәр яратам үземнең бакчамны. Утыртам, ансын, монда ял иттем. Эшләргә дә туры килә инде. Кыш көне кайтам да, анда шигү эшләре, тегү эшләре, шигырьләр язулар, шул эш белән маташам. Общественный эшләрдә менә татарлар арасында йөрибез инде, концертларда куябыз. Шулай итеп яшәп ятам. Хасидә Тутына хезмәт ветераны, 43 ел Уралмаш заводында инженер-метролог булып эшләгән. Екатеринбургның танылган яшьлек ансамбле һәм аның солисткасы Зөлфия Мөбарәкшина белән алар ширик гасыр бергә. Дус яшибез, Аллага шөкер, Хасидә апа ул миңәргә үземнең апам кебек, туганым кебек. Ул миңәргә тәртипкә өйрәтә. Бүтән һөнәрләренә өйрәтә. Бик оста ханым, бик уста дустым. Кулыннан бүтән эш килә, менә уш китмәле. Шигырьләр язу бүген Хасидә Әхмәт кызының иң яраткан шөгыле. Мин татарның гади бер баласы. Әни дип телем ачылды. Авыл татар җырын җырлап үстем. Татар моңа мине яулады. Татар телен ишетеп тел ачылды. Татар авылында үстем мин. Татар мәктәбендә белем алдым. Үз телемнең кадерен белдем мин. Аның һәр шигырендә диярлек Пермь краеның Октябрь районы Янапай авылы чагыла. Ул туган җирен сагынып искә ала һәм татар теленең киләчәге турында борчыла. Эшләргә кирәк, аның өстеннән эшләргә кирәк. Менә форум ясадылар, форумда сәхнәдә утырып кына әйтеп, аны алай булмый ул, алай гына эшләп. Аны менә килгән чактан туганнан башлап воспитывать итсәк, татарлар без шулай дип трамвайга кереп урысча сөйләшмәсәк бер-беребез белән. Транспортта кереп татарча сөйләшергә кирәк, курыкмый гына, ялмый, нигә ялырга? Ул бит безнең тел. Менә шул безнең воспитание килә. Тырышсак, алга барыр дип уйлыйм. Быел бакча эшләре бетүгә шигырьләр җыентыгын чыгарырга уйлый Хасидә ханым. Бүген туганнары, якыннары белән шул хакта фикерләштеләр. Мин татарның бер гади баласы дип атаячак ул аны. Менә шундый шигырь белән гомер итәргә тиеш һәр татар кешесе ди ул. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Анда сезне Томск, Ижау һәм Казакстанда яшәүче татарлар тормышы белән таныштырырбыз. Исән-имин яшәгез.